Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәмсез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Авыл халкына ярдәм итә торган чаралар башланды. Балалар бакчасында милли педагогларның республика бәйгесенә кем барачак? Әлмәт командасы яңа беренчелекне яулады. Кеше Әлмәт фатирларының берсендә янгын чыга. 25 октябрьдә 16 сәгать 19 минутта Бигеш урамындагы күп фатирлы йортта ут чыгу турында хәбәр килә. Нәтиҗәдә аш бүлмәсендә һава чисталыгы приборы янып бетә, гарнитур һәм түшәмгә зыян килә. Шулай кунак бүлмәсе түшәме дә бозыла. Коткару җайланмалары ярдәмендә янгын сүндерүчеләр 2 бала һәм хатын-кызны куркынычсыз зонага чыгаралар. Бәхеткә зыян күрүче һәм вафат булучылар юк. Янгын сәбәбе ачыклана. Әлмәтнең яшьләр үзәгендә бизнес-бум семинары узды. Ул Татарстанның көньяк чыгышында яшәүчеләр өчен үз бизнес идеяләрен эшләтеп җибәрүдә ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Бу авылда яшьләр эшкуарлыгы акселераторы дип аталган яшьләр эшләре буенча федераль агентлык ярдәм белән гамәлгә ашырыла торган республика проекты. Тулырак алдагы материалда. Альмир Жираев бизнес-бум семинарына Ширмешән районыннан килгән. Аның төп максаты яңа белемнәрне үзенең райондагы авыл яшьләренә тапшыру. Важно знать, понять именно сельскую молодежь. И так как сегодняшнее мероприятие направлено именно на развитие и продвижение бизнеса сельской молодежи или идей сельской молодежи, идей на селе, то, конечно же, для нас эта тема очень актуальна. Әлеге чарага көньяк чыгышның 7 районнан 100-гә якын гариза килгән. Семинарда катнашу өчен 50-сен сайлап алганнар. Казаннан килгән спикер Диләрә Шувалова авыл халкы өчен ярдәм чаралары һәм грантлар турында сөйли. Авыл җирдегендә үзеңне үстереп булу мөмкинлеген аңлата. Мы очень заинтересованы, чтобы молодые люди оказывали услуги в предпринимательской сфере, там, оказание услуг населению, досуговой деятельности, да, каких-то молодежных мероприятий. Поэтому в рамках своей программы я рассказываю о тех грантах, которые могут поддержать молодежный проект. Семинарда шулай ук краудфандинг кебек акча җыю ысулы турында сөйләделәр. Һәм Boomstarter краудфандинг платформасында үз проектларын нәтиҗәле эшләтеп җибәрергә өйрәттеләр. За счет краудфандинга многие из микропредпринимателей вырастали в малый бизнес. И он в основном, не в основном, конечно, но очень подходит для творческих и креативных проектов, которые можно и нужно развивать в малых городах и селах. Очрашу нәтиҗәләре буенча 5 проект сайлап алыначак. Аларны оештыручылар ай дәвамында акча җыю белән тәэмин итәчәк. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Лучальмәт телекомпаниясе. 6 номерлы Жар птица балалар бакчасында туган телдә мәктәпкәчә белем бирү программаларын гамәлгә ашыручы иң яхшы педагог республика бәйгесенең зона этабы җиңүчесен ачыкладылар. Калабыз Тәтеш, Казан һәм Әлмәт районыннан мордва телендә белем бирүче 3 белгеч өчен сынау мәйданчыгына әверелде. Алар белән Рәдифә Нугманова танышып кайтты. Барлык Татарстан Республикасында кебек үк Әлмәт муниципаль район территориясендә дә ана телендә белем алыр өчен балалар бакчаларында барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Мисал өчен 45 балалар бакчасында бүген татар телле төркемнәр эшләп килә. Әлбәттә инде чуаш һәм мордва халыклары да үз телләрен һәм гореф-гадәтләрен балалар бакчасыннан ук саклау яклы. Әлмәт районында татар телендә белем бирүче бакчалар саны 21. Моннан тыш Иске Суркино һәм Кәлмәнтәй авылларында чуаш телендә, Югары Акташта мордва телендә тәрбия алучы бакчалар эшли. Әлбәттә инде гаилә тәрбиясеннән башка, әти-әниләр тәрбиясеннән башка гаилә традицияларын, туган телдә белем тәрбия бирүне оештыруны күз алдына китерү дә мөмкин булмас иде. Чөнки әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз үзләренең үткәннәре белән, киләчәкләре белән һәм бөтен педагогик багажлары белән, гореф-гадәтләре белән балаларыбызга белем тәрбияне менә балалар бакчасы белән берлектә үткәрәләр. Ул гаилә клублары, төрле чаралар аша балаларга җиткерелә. Бәйгенең зона этабында катнашучыларның берсе Лариса Раскина. 25 еллык тәҗрибәсе булган Лариса Владимировна бүген Югары Акташ авылы балалар бакчасында белем бирә. Шул исәптән мордва телен саклап калу юнәлешендә дә. Аның фикеренчә, балалар туган телен белеп үссеннәр өчен әти-әниләр белән тыгыз эшләргә кирәк. Бүгенгедә чаралар да үз милләтенең бүгенгесен киләчәк буынга тапшырырга ярдәм итә ди ул. У нас преемственность идет между родителями школы и детьми.
И поэтому я считаю, что национальное наше воспитание и образование должно идти, ну, можно сказать, на первом почти месте, что ли. То, что языки малых народностей вымирают. Дети уже почти не разговаривают на родном языке. Малышам мы даем понятие только в виде игры, но не углубляемся. А уже вот конкретно занятия уже начинаются со среднего возраста. Бәйгедә мордва телендә белем бирүче тагын 2 остаз үз осталыкларын күрсәтте. Аларның эшләренә бәя бирүчеләр арасында Казаннан килгән Айсылу Лутфуллина да бар. Ул иң яхшы туган тел һәм әдәбияты укытучысы Россия бәйгесенең тәрбиячеләр номинациясендә агымдагы ел җиңүчесе. Тамшыдан күл җыйладылар. Һәр мондый чаралар, алар бик мөһим. Алар мәдәниятне сакларга ярдәм итә, телне сакларга, үстерергә ярдәм итә. Шуңа күрә мин бик шат, инде мондый бәйгеләр, чаралар дәвамлы булыр дип өметләнәм. Зона этабы ярышында җиңүче итеп Лариса Раскина танылды. Ул Казанда узачак финал ярышларында Әлмәтдән яклаячак. Рәдифә Нигъманова, Диана Юдина, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайның тау яшьләр үзәгендә әтиләр катнашында әти булу зур җаваплылык дигән темага район конференциясе узды. Аны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев ачып җибәрде. Тәрбия мәсьәләсендә әтиләрне беренче тапкыр шушындай улы конференцияга җыйдык. Инде чын күңелемнән барыгызны да котлыйм. Битараф булмаганыгыз өчен. Конференция тамашачылар белән интерактив формада уздырылды. Анда һәрбер әти балалар тәрбияләүдә үз тәҗрибәсе белән уртаклаша, үз гаиләсеннән мисаллар китерә алды. Әтиләр һәм балаларның иҗат эшләреннән күргәзмәләр дә оештырылган иде. Бирләре агачтан һәм башка материаллардан сәнгать әйберләре ясаганнар, икенчеләре бергәләп гармунда уйнап җырлыйлар. Чарада катнашучылар һәммәсе бер фикердә калды. Һәр баланың әнисе һәм әтисе булырга тиеш. Бары тулы гаиләдә мәхәббәт, үзара аңлашу һәм хөрмәт хакимлек итә. 23 октябрьдан 3 ноябрьгә кадәр Әлмәт күрше регионнардан да спортчылар җыелу урынына әверелде. Олимпия резервы спорт мәктәбендә ирекле көрәш буенча укыту тренировка чаралары уза. Бирдә киләчәк стартларга 35 спортчы әзерләнә. Шуларның 16-сы Ульяновск һәм Татарстан шәһәрләреннән тыш Оренбург өлкәсе, шулай Казакъстан һәм Башкортстан республикалары спортчылары. Ирекле көрәш белән шөгыльләнүчеләр киләчәк ярышларга әзерләнә генә, ә милли көрәштәге спортчылар инде калабыз данын уңышлы яклап кайттылар. Көрәш буенча узган республика күләм ярышларда Әлмәт командасы беренчелекне яулады. Аларның уңыш серен Линә Хәсәншина белеп кайтты. Бу елның инде егетләребез безнең абыйбыз беренче урын яуларга килдек дип, миңа үзем аларны настраивать итәсе дә булмады. Казанда 2005-2006 елгы яшүсмерләр арасында көрәш буенча Федерация кубогына Татарстан беренчелеге узды. Яшь батырлар мотор көрәш, оста алымнар күрсәтә һәм Әлмәт командасы үзләренең иң көчле команда исеменә лаек булуын раслый. Һәр командадан 9-шар көрәшче бер-берсенә каршы көрәшәләр. Шуны менә 5 сатты икән, шул команда чыга икенче әйләнешкә инде. Без беренче кругта атып чыгардык Баулы командасын, икенче кругта атып чыгардык Зәй командасын, өченче кругта тап калдык һәм 4нче кругта без полуфиналда Мамадыш командасын атып чыгардык 7-2 белән. Финалда Кукмара егетләрен атып чыгардык, аларны 9-0 атып чыгардык. Кукмара командасын 9-0 исәбе белән оту һәркемгә бирелми, ди остазлар. Команда составында Алмаз Гәрәев, Нияз Сәрвәров, Әюп Сөләйманов, Руслан Гыниятуллин, Илнар Шәйхуллин, Шыңгыз Агаларов, Булат Масков, Ильяс Харрасов һәм Румил Симкичев көрәшә. Әти, бабай, бөтенесе көрәшәләр. Кайларда шиңгән бар, нәтиҗәләр бар? Сабанту и икенче соревнованияларда. Ярыш бик әйбәт үтте. Җиңәргә җиңәбез дип барганык һәм Аллаһка шөкер бар командамны җиңеп чыктык. 11 ел шөгыльләнәм. Чемпион Татарии, серебряный призер России. Көрәш миңа. Әти һәм бабай көрәш белән шөгыльләнә, миңа алып килде менә бу көрәшкә. Аларга рәхмәт, тренерларга рәхмәт. Тренерлар сүзләренчә 2005-2006 елгы көрәшчеләр тырыш егетләр. Алар тренировкаларга да, туклану һәм режимга да җитди караучы, җаваплы спортчылар. Диварга дивар очрашуында Татарстан беренчелегендә беренче урын яуладык бит Әлмәт командасы. Теге елны икенче урында калган идек. Бу шушы результатка, шушы җиңешкә без ничәмә еллар тырыштык.
гел алып булмый беренче урынны беренче баскычтан җиңеп булмайды. Фәнил Талгатов белән Үзел Мунавирович белән бергә эшләп бу нигә үрләргә мендек дип әйтәсе килә. Бу ярышны оту тарихи вакыйга, әмма нәтиҗәгә ирешү һәр даим әзерлек, җыеннар узуны таләп итә. Бу эштә спортчылар нефтчеләргә рәхмәтле. Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән шәһәребездә дә, республикабызда да милли көрәш үсә. Хәзер көрәшчеләр 11 ноябрьдә Әлмәтебездә Ильяс Галимов истәлегенә узачак турнирга әзерләнә. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Мирас спорт комплексында сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре чикле студентлар арасында йөзү буенча ярышлар узды. Әлеге спорт төренең файдасын үзләрендә сынаган егет-кызлар су тирәлегендә чыдамлыкта һәм тизлектә көч сынашты. Суда йөзү барлык төр авыруларны дәваларга мөмкинлек бирә торган иң файдалы спорт төрләренең берсе. Шуңа күрә калабызда булган мондый мөмкинлектән күпләр файдаланырга ашыга. Гомум белем бирү учреждениеләрендә дә, аерым үзәкләрдә дә бассейннар тулы көченә эшли. Әлбәттә инде уңышлы балалар һәм өлкәннәр махсус ярышларда да үзләрен сынарга ашыга. Категории зрения, пода, слух и общее заболевание. Вот вы уже сами видели, дети неплохо плавают, показывают результаты, стараются как могут. Василий Архипов сүзләренчә, сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре чиклеләр өчен йөзү аеруча файдалы. Ярышларда күрсәтелгән нәтиҗәләр бу мөмкинлекләрнең чикле булмавын да раслый әле, ди инструктор. Взрослые инвалиды говорят так: нет, говорит, для нас ограничений. Мы все, говорит, можем. И наши дети, надо делать так, чтобы наши дети тоже могли сказать так же, как взрослые инвалиды. Чтобы для них тоже не было никаких ограничений в спорте. Монда очрашулар ай сайын диярлек үтә. Бүген шәһәр ярышларында тизлектә һәм суда йөрү осталыгында үзләрен 70ләп студент сыный алды. Рәдифә Нугманова, Диана Юдина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.